Hayırlı saatte hürmetli Tuğan Teli telekanalının Sürütüp Güne Tavşırı'nın tamaşaçıları. Sizge men Tavşırı'nın avtarı Hamalı Barış Sırozı Hayrul'unu yönöden Qozan şehrinden yalqınlık oynar selamlarımni yollayım. Aşkınıp talpınıp kelip jettik biz bugün Tataristan Respublikasının at qazanan artisti İlnaz Bax'ның матур юбилей концертына достарым құтларға диваны. Бик матур кичә көтелә бүген. Аның гаиләсенең шул хәдә талантлы икәнлеген без инде сезгә күрсәтә килгән идек. Һәм бүген сезгә шушы тамашаның барлык матур эксклюзив кадрларын, күңелле мизгелләрен без инде сезгә күрсәтергә керештек, эшләргә керештек достарым шуңа күрә. Безнең белән бергә булыгыз. Hürmetli dostlar, Sürütüp Güne Tavşırı'ı Qozan şəhərində Piramida konsertlar zalında özünün işin davam etə. Bugün indi İlnaz Bax'ның юбилей tantanasına mənə şunday бүләккә diptirmə indi. Mototsiklda ketirib qoyğanlar, мен әле шуңа утырып сезгә репортажымны дәвам итәргә булдым. Рәхәтләнеп ялда итәм, шундай рәхәт хисләр дә кичерәм. Әле мотоциклда утырып мин сезгә бер дә сөйләгәнем юк. Шуңа күрә Sürütüp Güne Tavşırı'ы Һәр бер тапшыру саен ниндидер кызыклы кадрларны сезгә бүләк итәргә генә әзер һәм тырыша дусларым. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Biz sizni qutlарга килдек. Бүген бит инде сезнең менә әйтәбез дә улаймы Илназ Bax'ның туган көне дип. Ул бит сезнең уртак бәйрәм гүзәләйме? Менә мин гаиләнең уртак бәйрәме дип тә инде әйтәсе килә бүген. Аннан аныграк сез әзерләнгәнсездер әле. Аннан аныграк сез монда борчылып нәрсәдер әле һаманда оештыра ул балаларын кабатлата нәрсәгәдер инде һаманда борчыла гүзәл. Гомумән авыр булдымы бүген кичәгә әзерләнүе? Гомумән менә 14 ел бергә торабыз, бит Илназ белән тормыш корабыз. Һәр бер бәйрәм, шуннан да Илназның туган көне, минем туган көне ул общий бәйрәм. Хәзер теге гаилә булгач, балаларның бәйрәме бергә уза. Бу концертка бик кат әзерләндек. Илназ инде менә мин узган елны шушы вакытта әнкәйләргә багышланган концертым иде. Һәм шул елны, шул концерттан Илназ узган ел, киләсе елга Алла бирсә мин үземнең концертымны үткәрәчәкмен. Мин дигәч ул барбер гаиләсез булмый. Монда мин дә җырлыйм, балаларыбыз да Аллага шөкер бит инде хәзер уен коралларында уйный. Камил улыбыз да әтисе белән дуэт әзерләде. Марсель да Курай белән әтисе дуэт буларак чыгыш ясачак. Аннары инде алар өчесе бергә Бәхетин төркеме оештырып, без инде бу төркем белән кайларда гына чыгыш ясамадык. Иң беренче балалы Солянка проектын әзерләнгәндек. Шуннан соң инде төрле чакырулар алдык Qozan шәһәрендә узган гаилә бәйрәмнәренә. Бүген дә алар яңа номер әзерләделәр. Шуңа борчылып торам, ничекләр җырлап чыгарлар. Алар өчен мин күбрәк борчылам үземнең җырларыма караганда. Безгә стойка белән микрофон чыгып кирәк монда. Çiçekler, kuşlar deler gibi unutulur bitmişki yerler. Марсель, демәк син беренче сыйныфта укыйсың. Әйе. Нинди уен коралларында уйный беләсең син? Курайда, бубенда һәм ми мажор курайда. Демәк 3 музыкаль инструментта уйный беләсең. Кайсысында иң яратып уйнаганың? Курай. Бармы синең кураең монда ул музыкаль инструмент? Мондамы ни? Әфәрин, сиңа шундый алкышлар белән китәсе килеп китте Марсель. Субханалла, машалла. Молодец. Узак өйрәндеңме син гомумән курайда уйнарга? Мин 2 ел 4-нче сәнгать мәктәбендә дә укыйм. Дуслар, biz инде Илназ белән Гүзәлнең балалары белән танышуны дәвам итәбез. Иң улы уллары, иң зур горурлыклары дип ишеттем инде мин сине Sürütüp Güne'йме. Сәлам, беренчедән. Сәлам. Хәлләрең ничек синең? Әйбәт.
Әзрәк дулкынланам. Букынанасың. Камил, әле бит әле син шундый зур чараларда да катнашасың, җиңүләр яулыйсың. Менә кичәге җиңүең белән дә без сине нык итеп чын күңелдән котлыйбыз. Бу синең тырышлыгың, бу синең әти-әнинең тырышлыгы әлбәттә, әйме? Киләчәктә дә шундый чараларда катнашып, зур-зур урыннар алып, уңышларга ирешеп яшәрме, Камил? Рәхмәт. Камил, бүгенге көндә син ничәнче сыйныфта һәм ничә яшьлек дидең әле? Миңа 12 яшь, мин 149 лицейда укыйм. Совет районының һәм музыка мәктәбендә мин 6 класста. Минем укытучым Грижан Саҗангаревич, ул мине итальянда гармонда, хромкада, баянда уйнарга өйрәтте. Безнең Дыши номер 4-ның музыкаль мәктәбендә директор булып эшли Марина Леонидовна, аңа бик зур сәлам. Камил 6-нчы сыйныфта укыйм дидең, димәк син 6 ел буена инде хәзер махсус шушы музыка коралында уйнар өчен мәктәпкә йөрдең, шулай бит? Гомумән менә үзең шушы баянда гармонда уйныйсың бит син, әйме? Әйе, баянда, гармонда, хромкада, итальянда. Ә кайсы музыкаль инструментка син беренче тапкыр менә уйныйсым килә дип үзеңнең күңелеңдә шундый менә хисләр тойдың? 4 яшьтән мин әти-әниләр белән концертта кулис артында басып торадыр идем һәм теге артистларны, баянчыларны күзәтеп һәм алар артыннан кабатлап торадыр идем. Минем бик өйрәнәсем киләдер итальяннарда уйнарга. Аның тавышы матур дип, мин Айнур Муратовның беренче тапкыр аның итальянның кыңгырауларына басып карадым. Миңа бик ошады. Но башта мин музыкаль школада баянга кирдем. Димәк, баяннан башлап җибәрдең инде, әйме? Аннан калганнары. Әйе, аннары хромка, итальян, гармон. Арып китәсең бу укулардан, бу музыка инструментларынан, бу репетициялардан? Әзрәк була. Арыганда нишлисең инде син? Әти-әни әрридә тагын тырышып укый башлыйсыңмы? Әйе. Чөнки артка инде адымнар юк, бары тик алга атларга, әйбит. Алга гына. Алга. Ничек хәлләр? Ярый, шөкер, Аллаһка шөкер. Барса әйбәт. 18 яшьлек юбилеегыз дип ишеттек тә килеп җиттек әле Уфа шәһәренә котларга сезне. Рәхмәт. Юллар әйбәтме? Юллар әйбәт, Аллаһка әйбәтме? Сезгә дигәч бөтен юллар да ачык. Бу савыкларда бер нәрсә дә безгә комачаламады. Яхшы, рәхмәт, исән сау килеп җиткәч, һәр барчага ялкынлы кайнар сәламнәр. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, якын итеп чакырганыгыз өчен. Кәефләр, хис туйгылар күңелдә ничек? Булай настроениеләр әйбәт, кәефләр әйбәт, Аллаһка шөкер. Менә ничек тә шушы тамашаны матур иттереп, халыкка шарлык иттереп башкарып чыгарга инде Алла теләсә. Мәшәкате бик күп, әзрәк дулкынландыра. Балалар да бит әле бүген чыгыш ясый. Бүген бик Балалар да бар, килгән кунаклар да бар, дуслар да бар, иҗатташ дусларым бар, Аллаһка шөкер. Менә Риза Шәрәфиева хәзер сәхнәдә бирде. Шуңа күрә барчасына да бик зур рәхмәт. Кире капмаганнар өчен. юк инде сезнең кебек шундый ачык күңелле талантлы кешеләргә каршы килеп буламыни. Әлегә инде без сезгә уңышлар телибез. Матур итеп тагын әле сезгә сөйләшербез, Алла бирсә. Әлегә сезгә озатабыз Илназны. Яхшы, рәхмәт. Спасибо. Еще вот так это будет проходить, слышишь? Ильназ, мы тебя хотим поздравить с твоим днем рождения. Спасибо. Желать тебе творческих, самых высоких успехов. Вот, ну и спасибо за приглашение на твой концерт. Спасибо. Огромное спасибо. Спасибо. Һич ялгыш булмас. Менә уйлап килдем бүген юлда да. Татар башкорт эстрадасында бердән-бер шундый гаиләсез. 3 ул тәрбияләп үстергән гаиләләр бардыр да бәлки татар башкорт артистлар арасында. Әмма дә ләкин 3 ул да шундый үз теләге белән музыкаль мәктәпләрдә укып, шундый уңышларга ирешеп, шундый зур бәйгеләрдә җиңүләр яулап, шундый да матур итеп, күркәм итеп иҗат итәсез, яшисез. Субханалла дип кенә әйтәсем килә. Котлыйм менә сезнең шундый уңышларыгыз белән, нәтиҗәләрегез белән, кичәге шатлыгыгыз белән дә гүзәл уртаклашып китегез әле. Ансы белән инде мин һаман да әле ышанып бетә алмыйм. Чыннан да без бу адымга, шушы стипендиягә бик озак килдек. Күпме генә прослушиваниелар уздык. Ничә кеше арасыннан бит ул күп кеше арасыннан сайлап алалар 50-не. 50-дән сыкалды 25, 25-тән сыкалды менә 5 кеше безнең Казан шәһәреннән иң сәләтле балалар музыкаль мәктәпләрдән һәм шулар 5леккә камил кергәннә мин шиксез шат. Кичә әниләр бәйрәменә шушы бүләкләү тантанасына бардык. Мин бик шатландым. Мәйтәм, зурдан бер зур бүләк баланың куанышларына шатлану. Шуңа күрә без бик бәхетле.
әле Камилне стипендиядан тыш җәйге иҗади лагерьга да юллама бирделәр. Бүләк буларак анда инде бик данлыклы музыкантлар белән бергә мастер-класслар узып, тагын да илһамланып, тагын да иҗатка үрелеп кайтачак Алла бирсә. Амин, амин. Biz sizge, балаларыгызга, гомумән гаиләгезгә уңышларга теләп калабыз. Әлегә иң гүзәлен сатабыз, аңа зәнрәк кирәк. Рәхмәт гүзәл. Алдагы матур сөйләшләр. Әле алда көтеп тора сезне дусларым. Хөрмәтле дуслар, монда сәхнәдә шундый кызыклы мизгелләр инде. Кемдер җырын кабатларга зәнә, кемдер монда баянны ремонтлый. Кем микән бу безнең баян ремонтлаучы остаз дисәм, ул безнең Әбри Хабриев икән. Хәерле кичләр, Әбри Хабриев. Сезнең сәләтләрегез артканнан арта хәзер баяннар төзәтү буенча да һөнәр өйрәнгәнсез дип ишеттем мин. Мин бит теләсә кайда эшли алам, теләсә кем булып эшли алам. Минем һөнәрләрем юк. Менә бер төймәсе басылып калган иде. Менә шушы кичкенә генә тишекләрен каплый торган клапанына каткан клей кысылып калган. Шуңа күрә гел тарткан саен дип утыра, шуны чыгардык. Әле моны ясап алдык. Ну-ка. Амин. Менә мондай талантлы яшьләр булганда ничек сөенмисең инде? Әй, шунап тәбри. Мин дә шул хәтта менә ишетәсең, тыңлыйсың, күңелләр күтәреләйм. Субханалла дип әйтәсе килә. Нинди дә шундый талантлы балалар, ишесе дә шундый талантлылар. Син дә аларның ишесен яхшы беләсең. Мин алар һәрбер билгеле бер Камилнең билгеле бер бәйгедә катнашып, җиңү яулаганын, билгеле бер дипломнар, грамоталар алган күрсәм, һәр вакыт лайкка басам, йөрәкләр куеп чыгам, утлар язап куям, теге смайликлар белән. Күңелем сөенә, Аллага шөкер, әле киләчәк бар, киләчәк өметсез түгел. Һәм менә шундый егетләр булганда безнең мәдәниятыбыз, безнең сәнгатебез үсәчәк дигән өмет менә һәр вакыт янып тора, балкып тора. Менә шуңа күрә мин әлеге егетләр белән горурланам, әлеге гаилә белән таныш булуыма, дус булуым белән сөенәм, шатланам. Әйтеп бетердем бугай. Бик килешәм. Рәхмәт сиңа. Һәр вакыттагыча шундый түгел, матур, якты җавапларың, фикерләрең өчен. Әбри Хабриев та шулай ук инде. Илназ Бахны туган көне белән котларга ашкынып килгән. Әбри, бүген син нинди рольләр башкарасың бу тамашада? Мин бүген пародия күрсәтәм, пародия номеры. Бүтән өстендә булмаса, берникадәр күләмдәге татар артистларын, эстрада артистларын bir авылга җыеп тутырдым да, шушы авылда ничек яшәгәннәрен күрсәтәчәкмен, Алла бирсә. Бик кызыклы, шуңа күрә бездән аерылмагыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Гүзәл Идрисованың әнисе Әнүзә ханым. Хәерле кичләр сезгә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Беренчедән мин сезгә рәхмәтләремне әйтәсем килә. Үзем исеменнән, менә шундый да матур тәрбия биреп, сез шундый талантлы кыз үстергәнсез. Ул кызыгыз сезнең 3 бала тәрбияләп үстерә. Шундый матур итеп гаилә корган һәм матур итеп иҗат иттеләр Илназ белән. Әйме, субханалла дип әйтәсе килә бу гаиләгә. Үзегез дә шундый горурланып яратып сакланасызмы алар белән? Иң беренче башта сәхнәдә күрәсем килде. Шушы кызны сәхнәдә күрәсем килде. Садиктан да бәләкәйдән үк выступать итеп йөрде. Аннары соң туй күлмәге белән күрәсем килде. Менә икесе дә насип булды. Бик зур рәхмәт аңа. Аның өчен минем теләкләрем кабул булды. Бик тырыш инде, бик тырыш. Бәләкәйдән үк шушылай музыканы яратты. Хәзердә менә өйдә 3 малай, Илназ белән 4 малай була бит инде. Bütün öybürü polışkalı, bütün öybürü tertipte, bütün öybürü yazılgan, холодильникка ilip koya, bütün kıyağızına irten koya barası, по порядку. Mene şunday bolayındır bizden, şunday. Xulqı boyunca гомумән менә шушы матур сыйфатлар, булдыклылык сездән бирелгәнме, әти кешедәнме? Ну, миннендер дип уйлыйм, потому что мин шулай үзе торган кеше, ул да шундай безнең, ул да шундай. Әтисе йомшаграк ул яктан. Мин дә инде күзәтәм, интернет читәләреннән ничек барсын өлгерә 3 баланы укыртырга кирәк әле бит әле гомуми мәктәптә, бит. Аннан соң бит әле аларны музыка мәктәпләрендә укытырга кирәк. Өчесе дә параллель рәвештә укыйлар. Өчесе дә ниндидер чараларда катнашалар. Анда әле җиңүләр яулыйлар. Булар бит инде барсы да Гүзәл белән Илназның әлбәттә инде хезмәт җимеше дип әйтәсем килә. Өлгер, субханалла, тагы да күзләр тимәсен кенә әйтәсе килә. Кызыгыз турында тагы нәрсәләр әйтерегез бүгенге көндә? Нинди теләкләр җиткеререгез аның киләчәк тормышына? Исән сау булып балаларын үзе тәрбияләп, үзенчә Илназ белән тигез гомер аларга сабырлык,
бір вақытта ғана бола ол балаларның кішкене шағы. Собырлық. Йоқы көргені йоқ ол баланың. Қоша йота ол мен ана. Her вақыт кіру түклөйді енді ол міне. Her вақыт дәріс. Bir жерде кіру түклі, іш жерде іш бала дәріс қарай. Менә киләчәктә Камил, син үзеңне шушы иҗат дөньясында күз алдына китерәсеңме? Артист булам дип хыялланасыңмы? Әллә инде бу синең теге яраткан шөгылең генә булып калыр микән? Юк, минем хыял ул виртуоз баянчы булырга хыялланам һәм үземне күрсәтергә һәм бөтен җир шарын Әйләнеп чыгарга. әйе. Bütün җир шарын Камил әйләнеп чыгара хыялына бүгенге көндә. Иншаллах насыйп булсын, Камил. Әтиянең турында да сораштырып китәсе килә. Шундый матур гаилә читтән карап торганда. Идә ничекләр алар сезнең белән? Әйбәт, сугышмыйбыз, все нормально. Сугышмыйлар, все нормально дуслар, ишеттегезме? Камил. Әйе, әлбәттә инде. Менә кем катырак сезнең гаиләдә? Әти. Аннары әни, аннары мин, аннары Рамил, аннары Марсель. Димәк, әти беренче урында инде. Гаиләдә шулай булырга тиештер дә инде, әти кеше катырак булырга тиешсең, барыгызны тутырга да кирәк, әйме, теге тәртиптә барсында. Ә нигезгә нәрсә эшләргә булышасыз иде? Иде иногда, если настроение булса, идәннәр җуып алабыз. Посудаларны җуабыз, өстәлләрне Җиштырасыз. әйе җиштырабыз. Аннары тәрәзәләрне сөртәбез, подоконникларны сөртәбез. Перилларны, лестницаны сөртәбез. Дөрес. Бик әфәрин. Бик яхшы бу эшләрне сез яратып башкарыгыз инде, кайфыгыз булганда гына түгел, яме һәр даим Камил. Чөнки сезнең әнигезгә сезне тәрбияләргә күпме җиштырга, юырга, ашатырга Тагын әле без булмаганда тагын 2 песи бар һәм 1 эт. алар өйдә яшиләрме, Камил? 2 песи өйдә яши, безнең Найда варьерда. Димәк, синең әниеңә 3 баладан тыш тагын тормыш иптәшен һәм тагын 3 малны карарга кирәк, әйбит. Монда булышмыйчы мөмкин түгел инде, Камил, яме? Әти буш вакытында Найда белән уйнарга ярата. Мин дә Найда белән уйныйм, Рамил да уйный, Марсель да уйный. Алсушка аның, Алсу безнең бар песи һәм Нияз. Алсушка ул зуррак, аның пародасы ул шотландка плюс британка. Нияз ул безнең аның пародасын что-то еще аңлап бетермибез. Безнең Найда исемле этебез бар, ул чистокровная немецкая овчарка. Камил, менә синнән генә башларга кирәк булган интервьюны, әйме, бөтен мәгълүматны сөйләп бирдең гаиләдә. Менә гаиләдә сезнең бәйрәмнәр ничек үткәрелә? Бармы менә шундый ниндидер бәйрәмнәр сезнең шундый да үзенчәлекле үтә икән? Туган көннәр безнең вот әтинең бүген туган көне бит. Аның туган көне белән әти иртән туган көн булса, если теге обычный день, не такой теге сложный. Иртән сначала самый первый тора без торабыз, аннары уже тора именинник. Именинник торгач жуна, ашамый сначала утрада и теге залда и отворачивается теге тәрәзәгә карап тора. Без арттан теге подарокларны алып киләбез. Әни төшерә, там мин музыканы куям, Рамил белән Марсель подарокларны бирәләр. Туган көннәр шулай үтә. Сабан туйлар, там икенче бәйрәмнәр, әйе. Это иде әни белән без өстәлне матурлыйбыз да, аннары ашыйбыз. Хөрмәтле дуслар, монда инде шундый матур кадрлар, шундый хисәндерә торган кадрлар, гүзәл. Бу сабый кемнеке? Бу ничек сезнең хыялыгыз дип тә ишетеп калдым. Менә ничә тапкыр хыялландым малайлар ук кайтканда, шундый кыз бала булыр дип. Менә Ходай Тәгалә бирмәгән шул. Берсе генә сөендерә кайдыр укыдым, малайлар ук кайткан хатын-кызлар көчле хатын-кыз диләр. Шуңа сөенеп йөрим инде. Һәм мама троих-сыновей это спецназ дип. Менә бу, наверное, про меня. Ну, команда хыялымда шундый не кызлар, но киләчәктә кем белер, менә улы малаебыз бик кызлар ярата, бик шаян малай. Ондыкчыклар кайтырлар инде, Алла бирсә, онда теләсә. Иншаллах насыйп булсын. Яшенде матур тамашачылар килгән бүген концертка. Концерт карарга килеп җиткән бит әле ул матур костюмнарын Үзе киеп. кыю, үзе шундый. Исеме ничек икән бу кызның? Кем исеме?
Айлин. Айлин. Рамил кирәкме безгә шундый матур кыз? Юк ди, карасын аны. Мультфильмга исе китмей, музыка булса, хәзер инде тотына, шулай. Олы малай уп кайтыйк ди шундый кыз. Уртанча белән кичкенәсе юк кирәк түгел диделәр. Менә әле яңа әйтеп киттеләр, кирәк түгел. Әле кичерәк чагында шулай бәләкәй кызлар белән уйныйм, мөкипән китеп. Кичкенәсе килеп әйтәдер, бар әнисенә бир, синеке түгел ул дип. Менә шундый көнчелек малайларда. Менә бәхетле булсыннар. Бәхетле булсыннар барсы да, әлбәттә. Мин инде бик килешәм Гүзәлнең сүзләре белән. 3 малайның әнисе олар бик көчлеләр дип. Көчле хатын-кызлар гына шундый малайлар тәрбия аладыр. Һәм шундый көчле хатыннар гына, әниләр генә шундый зур уңышларга ирештерә аладыр Гүзәл. Шуңа күрә сезгә бүген мактау сүзләре ничек кенә әйтсәк тә, ничек тапкыр әйтсәк тә һич артык булмас дуслар. Ә без инде тапшыруны дәвам итәбез. Алга таба да. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Илазы құтлайбыз туған күні білән. Аңа тілейбіз исәлік саулық, ұзын ғөмір, гел шулай күләш езлі болып қалсын. Семья бақыты, ғайласы білән, семья бақыты, семья тыныштығына тілейбіз. Балаларын жарай келен көрсін. Балаларын исәсін өстірсіңдер. Бара концертлары. Сізде исән сау келіп жеткен, сен қайтырға да ясын. Сіздің Башқұртстан тапшырыларына қарап отырабыз. Сәләмсез, саумысыз дип сәламли Татарстан Республикасының атказан артисты Илназ Бах үзенең юбилей концертын шундый матур җыр белән башлап җибәрде. Изге сәгатьтә хәерле ниятдә. Ә без инде туган телеканалы Сер дип тапшыруы чын күңелдән котлыйбыз Илназ. Сине туган көнең белән. Һәрвакыт шундый көчле бул, якты бул, талантлы бул. Матур күркәм гаиләгезгә саулык, сәламәтлек, зур матур иҗади уңышлар телибез. Без сезне яратабыз. Туган көнегез мөбарәк булсын Илназ. Сценарийны комментировать итеп басып торгач, Гүзәл шуны сорыйсы килә. Гомумән бүгенге программаны сез режиссерлар белән эшләдегезме, әллә үзегез төзедегезме? Монда әллә ничек режиссировать итте дип әйтик. Фәрит Галиев бу концертның алып баручысы. Аннарысын Әбри Хабриев та үзенең ниләрен кертте, коррекциялар, идеяларын. Аннары без дә Илназ белән утырып сөйләшеп, шулай уртага салып, фикерләр белән булышып, шулай бер общий нәрсәгә булды инде шунда. Ну күбрәк монда менә күбрәк күреп торасыз, артистлар чыгыш ясый, безнең Татарстанның атказан артистлар, алар Илназның иҗат иткән җырларын җырлаячак. Мин дә Алла бирсә менә монда инде балалар белән чыгып матур итеп котлыйбыз әтиебезне туган көне белән. Чөнки аның бүген туган көн. Яшен әйтмим, ул яшен үткәрмиләр. Ну 18 яшь. Күбрәк инде бу концерт белән бәйле иҗат бенефис шикеллерәк концерт. Һәм инде менә килгән кунаклар да нәкъ Илназ Бах иҗат иткән җырларны башкарабыз дип башкаралар Аллаһы бирсә. Сез дә аның иҗат иткән җырын башкарасыз гомумән. Гомумән менә шу Илназга кияүгә чыккач шундый уңайлы булды. Җыр сатып аласы юк. Әллә кая барасы юк, расходланасы юк. Илназ җыр язып бирә. Туган көнгә, туй көннән дә язып бирде. 8 мартка да язып бирә. Яхшы. Расходланасы юк. Темасын гына әйтәм дә миңа менә шундый рәхмәт тематический җыр кирәк. Балаларга да иҗат итәм, мин бит инде балалар белән эшләм мәктәптә. Менә шунысы уңайлы, теге композитор үз янымда. Әле мәйтәм аранжировкаларны ясарга өйрәнсәң, вообще яхшы булачак. Хөрмәтле дуслар, Илназ Бах үзенең юбилей концертын шундый да матур эчтәлекле шигырьләр белән үреп бара. Җыр, анардан соң шундый эчтәлекле мәгънәле шигырь, анан тагын җыр, шундый тетрәнгеч, шундый рәхәт, шундый җылы һәм уяндыра. Ялгышабыз. Тормыш бик тә әйбәт. Машаканны хәзер үзебез. Булганга без канәгать түгел. Гел яхшылабыз үзебез. Илназ, я желаю тебе крепкого здоровья, тебе и твоей семье. У тебя замечательная супруга, у тебя замечательные дети. Ты жизнерадостный, ты несешь свет и добро в этот мир. Оставайся таким же. Пускай удача благоволит тебе, пускай у тебя в жизни все получается. Мы тебя любим и уважаем. Тагын кайсы яклап уңайлы Илназ белән гомумән тормыш көткәндә Гүзәл? Нәрсәсе белән мине каратты, юмор хисе белән. Ул бит шундый шаян, сүз артыннан кесәгә керми.
дип әйтәләр безнең татарча, русча. Юмарт. Шун ягышы мин гомумән яратмый соран иратларны. Ул не юмарт, менә мәсәлән, сорый микән телефоннан теге киңәшләшәм әле өйләнешкән вакытта, теге аны хәтле бик ярсыз түгел имәле. Ирешкән вакытта мәйтәм менә шу кайсы берне алды микән менә монсы да шу мәйтәм монсы ошый. Кайсы сиңа кайсы күбрәк ошый дип WhatsApp-тан җибәрәм, теге киңәшләшәм. Икесе дә алды. Икесе дә ошый икән, икесен алды. Менә мөхерне сайлаганда да шуның белән алды. Мин мөхерне сайларга киттем, ул әйтә иң матурын, иң зәвыклысын алды. Алтын беләзек һәм алтын муенса. Ой мәйтәм, мин монсы да килешәм мәйтәм, монсы да ошый кайсын алды микән. Ул икесен дә ди. Менә шуның белән инде үзенә каратты. Аннарысын бик ярата ул кунаклар җыярга. Үзе кунакка барырга ярата. Ул в общем человек праздник. Ул аңа лишь бу өйдә утырырга булмас. Кунаклар җыярга яратадыр да бит гүзәлне бит табын әзерләргә сезгә кирәк. Хәзер мин шулай әйтәм. Әйтәм, кунак чакырасың икән. Менә бүлешәбез. Мәсәлән, менә син өстә, менә бу, монсы минем өстә. Теге элек бит хатын кыз салынадыр, ират салынадыр хатын кызга. Әйтәм, хайрандай бер булмасын. Әйтәм, бергә кабул итәбез, бергә каршы алабыз һәм бергә җыештырабыз. Менә шул. Бик дөрес кагыйдәләрне гүзәл куя беләсез сез гаиләдә. Аллага шөкер, менә 14 ел эчендә күп нәрсәгә өйрәнәсең бит, бер-береңнән күп нәрсәгә яраклашырга өйрәнәсең. Аллага шөкер, менә мин шундый фикер малайларында шулай тәрбиялим мин. Ират кеше теге утырга тиеш түгел, әзергә бәзер көтеп утырга. Менә хәзер хатын кайтыр да, моны пешерә, нас киеме җуар, тегеләй. Мәйтәм, андай бер юк. 50-га 50 мәйтәм, һәр хатын кыз ират эше юк. Моны да эшләргә тиеш син, моны да. Ашарга да пешерергә өйрәнергә, чөнки хатын кыз бәлкем мәсәлән больницага кирип ята икән, аштан үләсезме? Шуңа күрә пешерергә дә өйрәнсеннәр, киемнәрне чиста тота белсеннәр. Гомумән инүдә пухта тоталар. Шуңа күрә шуңа өйрәтәм. Менә әйтәләр бит эш әни анасы спецназ дип, менә ул минем турда. Güzelim, sizden örnek olan özüm de şahsen hem başkalarına da şunday örnekli enisiz. Buldıklı, gerek şakta qatıda bula da başkaça bulmayın. Gerek şakta yumşak itip sıypıyız. Подход табырга керек, психологияктан настраивать итәргә менә олы малай бит баяннар да уни. Аңа күпайтып җибәрсәң, ниндидер матур сүзләр әйтеп, алар бит шешәк ата. Иратларга инде күпме генә кирәк инде, җылы сүз әйтеп җибәрсәң, сыпырып менә шул. Рәхмәт сезгә гүзәл. Рәхмәт матур җавапларыгыз өчен. Бик кызыклы икән бу баклар гаиләсен үзем дә тыңлый хайран калам. Әле алдагы минутларда дуслар тагы да кызыграк әңгәмәләр көтә. Сер итеп кенә тапшыру Казан шәһәрендә Пирамида ял итү комплексында Илназ бакның юбилей тантанасында эшли бүген. Сезнең өчен. Ай, рәхмәт. Бик рәхмәт. Бик сезне яратам. Все, брат. Калган кунакларны үзем встреча әйтеп торам, яме? Хәерле мин кичтән ничек кәйфләрегез Казан? Беренче чыгышыгыз белән котлыйбыз Илназ. Беренче чыгыш белән. Нәрсә? Рәхмәт. Бик җылы каршы алдылар, сагынганнар. Үзем дә сагынып беттем, дөресен әйткәндә. Но бераз әдрәк менә беренче чыгулары теге 1-2 эшер Алла каушатты. Теге сизелде. Шуңа күрә гафу үтенәм инде. Күптән дөресен әйткәндә, шушы Казанда инде кайчан бер 33 яшь микән инде. Бер 7 ел элек булган иде Казанда. Концерт инде зуршай гүрләп инде, аннан соң инде ул теге вакытына чыгышлар булган иде. Әмма ләкин байтырып инде зурлап әле концерт оештыру мәсьәләсендә теге гел каушатты. Шуңа күрә зинһарлар карасалар гафу үтәрләр дип. Әле шигырьләр сөйләвегезне хайран калып тыңлап тордым Илназ. Бу бит яңалык әйме сезнең репертуарыгызда дип әйтик мен инде. Мин үзем инде дөресен әйткәндә шигырьләр укыр, шигырь китаплар укырга яратам. Башка әсәрләргә караганда шуңа күрә бүген менә шулай бераз шундый яктан да үземне күрсәтәс килде белмим. Килеп чыккандыр бу. Бик килешә. Бу концерт азагына хәтта сез шулай үзегезнең чыгышларыгызны шигырь белән бәйләп барачаксыз. Бу башы гына булды. Бер концерт ахырына хәл алай булмый. Калганнары инде ансын сөйләшеп халык белән контактта. Шул. Уңышлар сезгә. Яхшы, рәхмәт. Алина Даутова әле яңа гына шулай ук сәхнәдә үзенең чыгышын тамамлады. Алина, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәмсез. Сез инде аңлавыбызча бүген Илназның туган көне булгач, аның иҗат иткән җырын башкардыгыз, шулай бит? Аның иҗат иткән җырын, аның көе һәм Илгир Сафина сүзләре. Гомумән Илназ белән җырлар алышу кайчан башланды сезнең иҗади илемдә? Менә без инде шулай язышып торабыз. Ул миңа тәкъдим итте дә инде. Шулай матур җырлары булган сайын тәкъдим итеп тора инде ул. Ничәнче елда алганымны хәтерләйм инде ул җырны. Бу сезнең репертуарыгызда бердән бер җырмы, әллә инде теге тәүге җырымы? Әйе, бердән бер җыры. Менә Илназ бакның инде
бик матур иштелекле җыр бу. Әлегә баягы татар радиосында, Болгар радиосында әйләндерәләр аны менә. Шул хәтле яраталар инде. Кеше буларак Илназдан кайсы сыйфатларын сез мактап китер идегез? Ой, аның сыйфатлары бик күп. Ул гади. Ул менә масаеп, мин артист дип башын күтәреп йөрми, ул любой эшкә алынырга может ул. Җиңел аның белән, җиңел кеше ул. Аның белән киләсең дә, киләсең. Аның белән бер күрешсәң, ул миңа кайсы вакытта син тилеш толы дип карап та куя. Теге, менә мин әйтәм, мин сиңа карагач киләсем килә. Менә шундый ул менә. Позитивный ул. Менә бер карый, икеләс килә башлый. Мин бик килешәм. Илназ, шундый гөл шаян бул ярыймы? Шаян кеше бәрәхәт бит ул. Әлеге заманнарда бигрәк тә шаянлык булганда яшәүе җиңелрәк тә тоелып киткән кебек шуңа күрә. Ничек бар шундый булып кал? Яратабыз сине. Илназ, бак, туган көнең белән. Туган көнең белән. Хөрмәтле тамашачылар, шушы мизгелләрдә Илназ Бахның юбилей тантанасына багышланган концертның беренче өлеше тәмам. Димәк, инде сер дип кенә тапшыруның да әлеге беренче бүлеге тәмам. Киләсе атнада сезне көтеп калам дусларым. Бергә булыйк, бердәм булыйк, дус булыйк. Рәхмәт сезгә.